Hörmətli televizor qarawçılar, jadlı бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Уйыт авылында яшәүче Нурмиева Ваҗиха Нуриәхмәт кызына 85 яшь. Әниебезне гомер бәйрәме белән котлыйбыз. Кадерледән кадерле әниебез. Сине чын күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Нык сәламәтлек, имин тормыш, күңел тынычлыгы безгә ныклы терәк булып, озын гомер кичерүеңне телибез. Синдә булган сабырлык, тырышлык, кешелеклелек кебек сыйфатлар һәркемне сокландыра. Киләчәктә дә өебезнең яме, тормышыбызның күрке бул. Сәламәтлек белән күңел тынычлыгында һәр туасы көнгә куанып һәм яңа өметләр баглап, исән имин яшәргә язсын. Син безгә җылы кояш кебек бик кирәк. Гомереңне тынычлыкта, муллыкта, рәхәттә яшәп үткәр. Безгә эшләгән изгелекләрең үзеңә меңе белән кире әйләнеп кайтсын. Әтиебез белән тигезлектә 65 ел янган гаилә учагының җылысын суытмыйча, балалар игелеге, онык-оныкчыклар куанышы гына күреп яшәргә язсын сиңа кадерле әниебез. Син бит әни тормышыбызның тиңсез бизәге, йөрәк түрләреннән үзлек төшкән бәгъреңнең бездер үзәге. Кояш дисәк, кояштан да кайнар, ай ул дисәк, айдан яктырак. Бу дөньяның тиңсез байлыгы син, юк берни дә синнән затлырак. Син бит әни, яшәешнең яме, безнең өчен олы бер терәк, тыныч яшә, бер үк исән сау бул. Син бит әле безгә бик кирәк. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек, юлдаш булсын сиңа гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Озын гомер бирсен сиңа Ходай, кояш бирсен наз һәм яктылык. Балаларың, оныкларың сиңа китерсеннәр иде гел шатлык. Матур тормыш, сәламәтлек теләп, юбилеең белән котлыйбыз. Шатлык белән, озын гомер белән яшәвеңне генә телибез. Аккан сулар бергә кушыла-кушыла, барсы бергә коя диңгезгә, туган йортка, туган нигезгә дәшеп торучы маяк син безгә. Юбилеең белән котлап әтиебез Җәмил, кызларың, кияүләрең, оныкларың, бу теләкләргә барлык туганнар да кушыла. Хөрмәтле Ваҗиха Нуриәхмәт кызы, сезне 85 яшьлек юбилеегыз белән котлыйбыз. Сезгә исәнлек, саулык, балалар игелеге, оныклар куанышы телибез. Uzan күпме гомерләр, узсага күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атак сиңа, Яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә иң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атак сиңа, юлыбыз олы хөрмәт. Әнием сине зурлыйбыз, теләкләреңнең моторларын атап сиңа, юлыбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием сине зурлыйбыз.
булган, тик кадерле син безгә. Парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә. Юбилеем менә бүген, узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләрнең матурларын атап сиңа юлыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием сине зурлыйбыз, теләкләрнең матурларын атап сиңа юлыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием сине зурлыйбыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, шуның белән җырлы бүләк тапшыруын тәмамлыйбыз. Сезгә исәнлек, саулык, озын гомер, бәхет һәм шатлыклар теләп калабыз.